Луиза Рахимит. Татарстан кымлыклары кайчан ачылыр, балалар җәйге лагерьда ял итә алачакмы? Гомумән 2020 елның җәе ничек узар? Саулармысыз? Ассаламу алейкум, хөрмәтләрбез. Бүгенге тапшыруда шул сорауларга җавап эзләрбез. Манзара тапшыруның иҗат төркеме сезне 9 июнь чыгарылышында шын күңелдән сәламли. Армияга киттем, үкенмим, 3 ел хезмәт иттем, авиатормен. Һәм кая барсам да гомерем буе сәнгать кешеләренә тел тидермәсеннәр дип тырыштым. Халык артисты Мингол Галиев тормышында булган якты истәлекләре белән уртаклашыр. Охота вакытында үзебезнең авыл урманында мин 1-2-3 сәгатькә адаштым. Бу очракта нишләргә, безнең киңәшләргә колак салыгыз. Туганнан бирле шул шакарда үстем мин. 10 яшьтән әтибелә комбайнда эшләдем. Һаман шушы кырларда калдым мин. Тормышларын үзгәртергә ният кылган Хайруллиннар гаиләсе үз хуҗалыклары белән таныштырыр. Көтелгән җәй килде. Имза куеп кабул итеп алыгыз. Кем нәрсә эшләргә җыена? Мондый вазгыятьтә сайлау мөмкинлеге зур түгел. Ялның кая үтүе мөһим түгел, аны кем белән үткәрүе мөһим. Сораулар туа башлады монда. Хезмәттәшебез Ләйсән Билалова җәйге ялларның рейтингын төзеде. Сезгә кайсы туры килер икән? Бу җәйне чит илләргә бару бары тик хыялда гына калды. Аның каравы үзебездә дә рәхәтләнеп ял итеп була. Бу җәйне үз изоляциядә үткәрергә теләүчеләр онлайн гына ял итә ала. Рейтингның 5-нче урында ул әлбәттә онлайн күңел ачу. Моңа ниләр керә дип уйлыйсызмы? Әлбәттә ул социаль челтәрләр, кинофильмнар, фитнес, онлайн тамашалар монда барысы да кергән, аларны санап бетергесез. Бу ел иң яхшысы ул үз шәһәреңне өйрәнү. Без аны 4-нче урынга урнаштырдык. Парклар, музейлар, андагы күргәзмәләр, алар бик хисап. 3-нче урында ул әлбәттә эчке туризм. Татарстаныбыздагы диңгезләрне алса, Кама, Идел буйларына чатыр куеп, гитарага кушылып утыруларга ни җитә? Россиядагы диңгезләребездә җитәрлек, ул Кара, Каспий, Азов, Баренцево, Охот, Ак диңгезләр. 2-нче урында ул әлбәттә бакча. Җәен көзен эшлисең, җиләк-җимешләр, агачлар, яшелчәләр утыртасың, Д витамины белән тукланасың, ә кышын рәхәтләнеп, тузлы кыяр, помидор, кайнатмалар белән чәй ичәсең. Шул рәхәт түгелме соң инде? Рейтингның 1-нче урынында ул әлбәттә авыл. Авылның иртәсе генә ни тора. Саф һавада иртәнге күнегүләр ясыйсың. Әби бабай, әти-әни, туган тумача белән көн арты көн үткәнен сизми дә каласың. Ә сезнең бу җәйгә планнар ниндирәк? Бәлки сезнең башка вариантлар бардыр? Чит илгә сәяхәт кызганыч бу исемлеккә кермәде. Быел чит илгә чыннан да чыга алырбызмы? Бу сорауны да игътибарсыз калдыра алмыйбыз. Турфирма җитәкчесе Гүзәл Бакирова белән элемтәгә чыктык. Исәнмесез? Исәнмесез, Гүзәл ханым. Быел безгә нәрсәгә әзерләнергә, чит илгә чыгып булырмы, үзебезнең диңгезләрне сайларгамы, әллә бакчада авылда гына ял итү хәерлерәкме? Әлегә чит илләр диңгезенә чыгарга рөхсәт юк. Чөнки барлык шикләр дә ябык. Һәм өметсез шайтан гына диләр. Өметебезне өзмибез. Шу вирус белән булган ситуацияны рәтләнер дип көтеп калабыз. Әлегә чит илгә чыгу буенча информация шул. Казаннан август аеннан башлап Төркиягә, Грециягә, Испаниягә рейслар куелган, юлламаларны алырга мөмкин. Әмма шуны кисәтеп үтәсе килә, шикләрнең ачылуының төгәл датасы әле куелмаган. Шуңа күрә информацияны көтеп торабыз. Ә менә Казаннан хәзер ял итәргә кая очып була? Хәзерге вакытта июнь уртасыннан, июль башларыннан Сочига юлламалар алырга мөмкин, туры рейслар бар. Карамга килгәндә 15 июньдән Кырымда яшәүчеләр өчен санаторийлар ачылачак. Россиянең башка өлкәләрендә яшәүчеләр өчен ачылуын шулай әлеге информацияны көтеп торабыз.
Сочиға келгенде 1 июньден медицина лицензиялары булган санаторийлар инде ачылып эшли башлады. Алдағы көндә башка отельләрдә ачылуын көтеп торабыз. Шушы отельләргә төгәл таләпләр куелды һәм кем шушы саклау чараларына күздә тотып эшли ала, шул отельләр эшләвен дәвам итә. Әмма шуны истә тотырга кирәк, безнең Россия буенча сәяхәт иткәндә сездә коронавирус инфекциясе юк дигән справка кирәк булачак һәм справка об эпидокружении. Әлегә пляжлар, диңгез ярлары, сәүдә үзәкләре, истәлекле урыннар ябык, әмма менә көннән-көн шуларны ачыла дигән хәбәрне көтеп торабыз. Ял итергә теләүчеләр, димәк, бүтән мөмкинлекләр белән дә файдалана алмый бүгенгә. Диңгез ярында булган отельләргә килгәндә, Краснодар ягында, Төркиядә күп отельләрдә булган саклау чаралары турында әйтеп китәсе килә. Ашый торган урыннарда, ресторан, столовыйларда өстәлләр бер-берсеннән 2 метрдан якын булмаска тиеш. Все включено, шведский стол системалары шулай ук эшләвен дәвам итә, әмма бераз үзгәрешләр белән ризыктырган өстәлләр янында гигиеник барьерлар булачак һәм күп кенә ризыкны ресторанда эшләүчеләр үзләре салып торачаклар. Җыештыру, гигиеник обработкаларга да бик зур әһәмият бирелә. Шулай ук тренажерный зал, мунчага, саунага алдан язылып барырга гына рөхсәт ителәчәк. Бар эшчеләрдә, отельләрдә маскалар, перчаткалар белән эшләргә тиеш. Ял итүчеләр өчен, кулларны дезинфекциялау өчен күп кенә җирдә антисептиклар куелачак. Пляжның да эшләве берничә кагыйдә булачак. Пляжга урын булса гына кертәчәкләр, чөнки шезлонгларның саны кимәячәк, чөнки алар шулай ук бер-берсеннән 1,5-2 метрдан якынрак булырга тиеш түгел. Шулай ук пляжда сөлге биргәндә дә аларны һәрберсен аерым индивидуаль пакетта булырга тиеш алар. Ял итүчеләргә дә берничә киңәш биреп үтәсе килә. Шулай ук инде белгәнебезчә дистанция сакларга, кул белән кул биреп исәнләшмәскә, кулларны һәрвакыт юып, дезинфекциялап торырга. Мәсәлән, лифт белән кулланганда башка кеше белән лифтка кермәскә яки инде баскыч белән кулланырга. Бұлай ял иткәнче инде бармауын хәерлерәктер бір қарағанда. Менә сатып алынган турлар белән, юлламалар белән эшләргә? Сатып алган юлламалар турында әйтеп китәсе килә шулай ук. Әгәр дә алар алдагы айда булачак икән, аларны булыр дип өметләнәсе килә. Инде булмый калган путевкалар буенча барлык операторларда бер фикердә. Шушы параметрларны саклап турның, аларны соңракка күчәргә яки икенче елга күчәргә мөмкин. Шул очракта бәяләр дә үзгәрмәскә мөмкин. Инде шулай ук икенче илгә дә, икенче отельләргә дә юллама сайлап алырга мөмкин. Шул очракта түләнгән акча шул яңа турга күчереләчәк. Гүзәл, аңлайышлы төгәл җаваплары өчен бик зур рәхмәт. Эшегездә уңышлар сезгә. Шит илдә генә түгел, Казаныбызда да матур урыннар шактый. Ләкин күпләр шәһәр үзәгендәге Горький паркы, Эрмитаж, Людской, Ленин бакчалары, Ширекүл, Федераль университет каршындагы Таба, Кабан күлләре буйлары Казанның 1000 еллыгы паркы белән генә шикләнә. Киров районында яшәүчеләр исә көндә Петров бакчасына ял итәргә чыга. Тарихи Патриотик паркның визит карточкасын, үткәнен, бүгенгесен белер өчен киләсе видеоязманы карарга кирәк.
Әлеге зур кызыл капкадан килеп кергәч, узган гасыр вакыйгаларына эләгерсең кебек. 1888 елда Дары заводы үзенең 100 еллык юбилеен билгеләп үтә. Нәкъ шушы елны төзелә дә инде әлеге серле капка. Бүген инде аны Петров исемендәге паркның визит карточкасы дип атарга мөмкин. Парк не өчен Петров исемен йөртәсең? 1918 елда Ак гвардиячылар шәһәргә бәреп кергәч, завод эшчесе Роман Петров отряд җыйпаларга каршы чыга. Кызганыч үзе әсирлеккә эләгә, ә исеме әлеге паркта мәңгеләштерелә. Паркта заводның 200 еллыгына барельеф композицияда куелган. Монда 1812 елның сугышында, 41 елныкында сугыштан соңгы чорларны да күрергә мөмкин. Шулай ук Роман Петровка куелган һәйкәл һәм легендар Катюша бу вакыйгаларның истәлеге булып тора. Бүген инде без бәхетле, чөнки паркта тыныч һәм шәһәр халкы монда ял итү өчен килә. 2013 елда универсиада алдыннан парк төзекләндерелә. Хәзер инде олысына да, кечесенә дә монда шөгыль җитәрлек. Телисең икән шәһәрдән ерак китмичә генә табигать кочагында дусларың белән пикник уздырып аласың. Телисең икән спорт белән шөгыльләнәсең. Яисә инде агач ышыгында рәхәтләнеп ял итеп йөрисең. Паркта яшеллек тә җитәрлек. Ә инде бәйрәмнәрдә күңелле генә чараларга да эләгергә мөмкин. Төрле проблемаларны күтәреп митинглар уздыручылар да әлеге паркка җыелырга ярата. Петров исемендәге паркны бигрәк тә балалар үз итә. Монда алар өчен уен мәйданчыгы бар. Токлану урыннары ябык вакытта без грузин, Азербайҗан, үзбәк ризыкларын пешерергә өйрәнеп биттек кебек буга инде. Төрек ризыкларын әзерләү авырлык тудырмый. Мөһим аш-су остасын игътибар белән тыңлап, рецепттан ерак китмәү. Бүген biz sizне sarma kebab белән сыйларбыз. Merhabalar, hoş geldiniz. Biz bugün sarma kebap hazırlayacağız. Kebap Adana. Sarma kebab için itten farş, тиши камырдан лаваш, помидор, yumurta sarısı, sır, kunjut kирәк булачак. Kuncu susam ve şampur. Вот эти фарш, есть говяжье мясо, есть баранье мясо. Kebab Adana için булган фаршта тана ите, сарык ите, болгар борычы, тоз борыч бар. Итне мангалда кыздырабыз. Аннары өстенә помидор, сыр салып, лавашка төрәбез һәм мишкә. Сейчас заворачиваем. Sarma kebabımız hazır, afiyet olsun.
жырлау іш мінейді ол. Аның сәхнә юлы шул сүзләрдән башланып киткән. Тормышында булган иң мөһим вакыйгаларны Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев хәтерендә яңарта. Яшь вакытта йөкче дә, ат көтүчесе дә булган Миңгол абый армия елларын, консерваториядә уку вакытын сагынып искә ала. Бергә чаклар нигә тиз үтә, аерылышу нигә тиз җитә. Башың имә, алма гөл, алма гөл. Мин урак өстендә 41 елның 27 августында теге кырда диярлек туган бала һәм күрәсең әти инде сугыш алдыннан гына Балахова дигән җирләргә Мәскәү янында шунда шахтага китеп, шушында ук сугыш башлангач армия сафларына алынганда, аның башта билгесе югалды дип хәбәр килгән иде. Ondan soң инде менә бер узган елларда әйткәч, аның 41 елның ноябрь ахырында һәлак булганлыгы турында хәбәр булды. Шул булды. Һәм менә күз алдына китерсәгез, ул чактагы нинди моң икәнлеген әнинең беренче баласына 9 яшь тулмаганда мин 5нче бала булып, шушындый вакытта туганмын икән. Димәк, үзе ничектер инде язмышның теге канга моңның сеңүе белән булгандыр инде. Әнем минем бик моңлы тавышлы иде. Һәм менә кызыгай бер кичләрен бит инде безнең өйгә әбиләр, апалар җыйладыр. Һәм алар шушы Коръән укыйсың мәмләҗәтләр әйтеп, кайгылар белән уртаклашып утырган. Мин шушыны теге биш башында сәндерә иде ул вакытта. Кызык бит, сәндерә юк бит ул хәзер. Менә шушында шул вакытлардан син моңны ишетеп үскәнмен мин. Күрәсең, әнинең моңы минем күңелемдә калган. Һәм шушы гомер дәвамында бүгенге көнгә кадәр ул минем күңелемдә. Була бит инде әниләрнең әйткәне. Кеше балалар булганда инде безнекеләрдән юк инде ул дигән кебек. Менә шушы сүз мине арттан әйткән кебек дип чыгарып җибәрде. Тиз генә документларны җыйдым да, даже үземнең теге мамаста автобуска барганда сөйгән кызымнан да аңа да әйтергә читенсенеп үпкәләп бирде әле. Хәзерге минем хатыным Фәния апагыз. Хәзер юк инде, хәзер юк белән. Хәзер инде 50 елдан артык бергә гомер сүрәбез бит. Шуннан мин киттем, Казанга киттем. Бер 9да укыган вакытта Казанга барганнар безне. Диләр Юнусов дигән безнең укытучы, менә консерваторияны үткәндә, Ирек мәйданнан, Тукай мәйданына төшкәндә, мин агыл күрәсең, менә консерватория, менә шушында җырларга өйрәтәләр иде. Мин әйтәм, мин агыласы, мине жюри күлеп әйтә дип уйлап әйтәм, нинди җырга кем бөтен җырлый белә бит. Теге җырлавыш менә иде дигән кебек. Минем күңелем шул булган. Инде менә уны бетәшендә киргәч, кайда икәнен белдем бит мин аның. Шунда бардым да, теге үзем документлар бирдем дә, без бит 18 яшьтән соң алабыз ди. Ну ярар, алам. Минем хәлне аңлады ул. Мине кертеләр нигә? Консультациягә кертеләр, урыс абзый янда, теге, пожалуйста, ширатыр. Миңа, пожалуйста, ваши ноты ди. Мин кая белим нотаны? Мин бит ноты өйрәнмәгән. Бездән музыка дәресләрдә юк, җыр өйрәтәләр, шул. Аннан соң инде, ну давайте пойте. Артында шымыртын бар яннарында шияләр шул яннар. Шул җырладым да инде. Ярый, Фәхри Хусайновка диде. Фәхри Хусайновка. Шунда җибәрде. Ник шорасына керәс килә бит инде. Бер машина бар, колхозның шул машина иртә белән сәгать 5-6ларда чыгырып барып шуның кузовына менеп басадырым. Кеше арасына керәсе килә. Грузчик булып йөрим. Бер нинди эш язучы юк. Бер нәрсә юк анда. Ну, кеше арасында без зато. Аңлыйсызмы? Шунда. Инде төннәрен, кичләрен без ат көтәдерик без. Төнгә ат көтәргә чыгардырым. Менә шәхеснең нидә теге мискин буласы килми. Кеше арасында буласы килүе. Шунда инде Фәхри абый ничә дигән әйтәм, ат көтәм, шунда үзем турында беләм. Тагын нинди җырлар беләсең диде ул. Әйтәм, безнең бүтән авыл җегетләр җырларган теге басыр җыры бар иде инде. Мин үлмәм, мин исән, мин үлмәм, мәхәббәт көчле салкын үлемнән дигән белән бит инде мин. Да баш шул җырларсың диде.
Сәнгать дөньясында плагиат, ягъни кабатлаулар еш очрап тора. Кемдер фильм сценарий идеясын урлый, икенчеләр тонылып киткән музыканы кабатларга тырыша. Ижад җимешенә күз атмыйча аны халыкка җиткерү ысулын кабатлау күпкә яхшырак. Ул вакытта сезгә сораулар тумаячак. Мисал өчен Берлиндә эшләүче симфоник оркестрдан үрнәк ала алабыз. Тамашачылар концерт залына килә алмаса, музыкантлар үзләре алар янына бара. Немец симфоник оркестры музыкантлары шулай хәл иткән. Уен кораллары ас куйма, ягъни пюпитрларын алып, алар һава шарына утыра да Берлин шәһәр өстендә музыкаль сәяхәт ясый. Таҗлы вирус аркасында мәдәният үзәкләре ябык булганга күрә, музыкантлар әнә шулай шәһәр халкына матур әсәрләрен яңгырата. Музыка ул кешегә ирешмәслек зиннәт түгел, аңардан һәркем ләззәт алырга хаклы. Без шуны расларга теләдек. Берлинда шикләүләрнең бераз йомшартылуына карамастан, зур концерт заллары һәм халык күп җыела торган урыннар әле барыбер ябык. Испаниядагы Гильена шәһәренең Мундо парк табигать тыюлыгында ак арыслан баласы туган. Зоопарк хуҗасы Хуан Луис Мальпартиды кулына тоткан бу сирәк ерткыч тоткынлыкта туган беренче хайван икән. Биредә яшәүче башка ерткычларны да күрергә мөмкин. Мәсәлән, сабыйның әтисе Канны һәм 4 ел элек Таиландтан китерелгән башка ак арысланнарны. Минем ак арысланнар триосы бар. Бер ата һәм 2 ана арыслан. 2 ана арыслан да бәбиләргә җыена иде. Бу хайваннар гадәттә 2 бала китерә, ләкин бу юлы бер генә сабый туды һәм ул бик зур булып дөньяга килде. Туганда ук күзләре ачылган иде һәм шундук йөреп китеп безне шаккатырды. Паркның җитәкчелеге әйтүенчә, ана арысланда бала кайгысы бөтенләй юк. Зоопарк хезмәткәрләрендә бу вакыйга борчуга салган. Мундо парк яңадан 12 июньдә ачылыр дип көтелә. Бүген халыкара дуслар көне. Дустыгызны шатландырам дисәгез, аңа сабын куыгы бүләк итә аласыз. Онлайн гына булса да. Бәйрәм, туган көн, балалар чарасы дисеңме, ул күп очракта сабынлы шоудан башка үтми. Шуңа күрә бу көн эчендә бик туры килә. Замана шаукымына әйләнгән сәнгать төре кызык дөнья сәхифәсен алып баручы Гөлинә Шаймуллинаны да битараф калдырмады. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүген сабын куыгы турында сөйләшеп алыйк әле. Әлеге шар өреп чыгарганнан соң берничә секундтан соң шартлый, әмма шушы мизгел эчендә кешеләргә бәхет, шатлык хиссен бүләк итәргә өлгерә. Кемдер кыска гомерле сабын куыгы ярдәмендә дөнья рекордларын да куя. Әйтик, 1967 елда Яңа Зеландиядә яшәүче бер әфәнде махсус корылмалар ярдәмендә 32 метр озынлыктагы сабын куыгын булдыра. 2007 елда аның рекордын Англия кешесе уздыра, ул 50 кешене сабын гүмбәзе астына ала. Киләсе видеоязмада без дә зур сабын куыгын ясау серләренә төшендербез. Шуңа игътибар экранга. Кышын сабын куыгын өреп караганыгыз бармы? Әйе икән, шарларның гадәттәгечә аска төшмичә өскә күтәрелүен күзәткәнсездер. Һава температурасы 7 градус суыкка җитсә, сабын куыгының тышы бузлана да башлый икән. Мондый халәттә озак шартламыйча тора. Фотографлар сабын куыгының әлеге үзенчәлеге хакында белә, һәм аны кызыклы иҗади тәҗрибәләрендә куллана.
Сабынлы эреме ярдәмендә куы гырыпты, җыештырып та кәефне дә күтәреп була. Моны Либериядә яшәүче ирле хатынлы Дженни һәм Джим Десмонд белән әлеге гаилә 10 ел эчендә ятим калган шимпанзе маймылларын тәрбияли. Бу хайваннар кеше балалары кебек сабын куыкларын өрү, эремәне булгату, чәчрәтү аларга бик кызык шөгыль булып тоела. Шуңа да без аларга мондай уеннарны рөхсәт итәбез ди алар. Сабын куыгы өчен эреме ясау бик катлаулы һәм җаваплы эш. Аны башкарганда бик күп нечкәлекләргә игътибар итәргә кирәк. Мисал өчен суны гына алыйк. Ул йомшаграк булган саен шарлар яхшырак булачак. Шарлар матур зур килеп чыксын дисәгез, кер порошогы салмагыз. Табак савыт юганда кулланучы гелләр яхшырак булыр. Эремәгә буяу истәгесәгез матур картиналар да ясап була. Суны сәнгатьтә мондый юнәлеш bubble wrap дип атала. Көнегез сабын куыгыда җиңел, матур булсын, бик күп куаныч, бәхет алып килсен. Бүгенгә менә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Гөлинә, бик зур рәхмәт. Без сиңа кемнәр икән, дуслармы, хезмәттәшләрме? Анысын аннары ачыклар, без хәзер дәвам итик. Башыңа ватма. 8 июньнән коронавирус белән бәйле кайбер чикләүләр йомшартылды. Хәзер урамда ачык һавада булган җәмәгать урыннарында битлек һәм перчатка кию мәҗбүри түгел. Шулай ук 11 июньнән җәйге рестораннар верандаларында эшли башлый. Димәк, без инде рәхәтләнеп перчатка маскаларын салып, Казан урамнары буйлап сәяхәткә чыга алабыз. Әлбәттә, эшләгән ресторанга да соклану мөмкинлеге туачак. Бу эшне хәзер үк башкарырбыз. Гасыр азагында да бүгенге көндә дә әлеге урам үзенчәлекле капка ролен үти. Моннан 120 ел элек татар бистәсен Казанның руслар яши торган өлешне аерып торса, бүгенге көндә исә шәһәрнең елга ягы порты ягыннан каршы алучы капка ролен үти. Сүз Татарстан урамы турында. Казан ханлыгы җырында хәзерге Татарстан урамында Краиш бистәсе була. Явыз диван гаскәрләре монда яшәгән халыкны булак һәм кабан артына куа. 16 гасыр азагында Краиш бистәсе урынында татар бистәсе формалаша. 18 гасыр азагында урам иске татар бистәсенең үзәгенә әверелгән. Аның бер ягында сәүдәгәр йортларыннан торган урамнар төзелсә, икенче ягында исә сәүдә үзәге печән базары урнаша. 1769 елда хәзерге Мәрҗәни урамы белән киселештә Евангелистлар чиркәүе төзелә. Урамда 1930 елга кадәр әлеге чиркәү исемен йөртә.
18 гасыр азагында Иске Татар бистәсеннән елга портына таба яңа татар бистәсе формалаша башлый. Хәзерге Татарстан урамы әлеге ике бистәне аерып торучы магистраль район үтей. Бер 1930 елда ТССРның 10 еллыгы хөрмәтенә евангелистлар урамын Татарстан атамасына үзгәрттеләр. 20 гасырда магистральның йөзе тулысынча диярлек үзгәрә. 60 еллардан алып 80 елларга кадәр 19 гасырга караган күп кенә төзелеш объектлары юк ителә. Алар урынына шул чорга караган биналар калкып чыга. Кабан күле яр буе Галиәсәр Камал театры, Казан федераль университеты һәм әлбәттә Шүрәлегә куелган һәйкәл бүген Татарстан урамын бизәп торучы истәлекле объектлардан санала. Җәй җитәме билгеле сәбәпләр аркасында кумлыклар ачылырга ашыкмый. Республика халкы быел күлләр, елгаларда су коена алырмы? Бу сорау белән без гадәттән тыш хәлләр министрлыгының инспекторы Регина Гаязовага мөрәҗәгать иттек. Исәнмесез, Регина? Шуннан да җәй җитте, кумлыклар кайчан ачылыр? Пляжларны 3-нче этапта гына ачачаклар. Бүгенге көндә Татарстан Республикасы санлы күрсәткечләр буенча 1-нче этапта гына әле. Һәм дә бүгенге көндә пляжларны әзерләү процессы бара. Безнең чиратта без ГИМС госинспекторлары әлеге пляжларда техника свидетельствосын уздырабыз. Әлеге техника свидетельство вакытында пляжларның куркынычсызлык кагыйдәләренә туры килүе тикшерелә. Һәм бу эш бик вакытлыча алып барыла, чөнки менә Роспотребнадзор рөхсәт бирүгә һәр пляж ул әзер булырга тиеш шул моментка. Шуңа күрә бу эш бездә хәзер алып барыла. Димәк, әлеге вазгыять нәтиҗәсендә Роспотребнадзор бүгенге көндә пляжларда койнарга рөхсәт бирми, чөнки пляжлар алар менә кешеләрнең күпләп җыена торган урыны дип санала. Рөхсәт биреләчәк 3-нче этапта. Аңлашылды. Менә кагыйдә бозучыларын кем тикшерә һәм район авыл җирлегендә койнырга ярамаганны кешеләргә ничек аңлатырга? Гомумән, һәр ел республика сулыкларында 100-гә якын кешенең гомере кызганычка каршы өзелә. Һәм әлеге очраклар алар күбесенчә җәйге вакытта менә авыл җирендә урнашкан кечкенә генә күлләрдә, кечкенә генә елгаларда теркәлә. Һәм быелгы елны алсак та, менә коену вакыты әле җитмәгән. Майның ахырында инде менә авыл җирендә урнашкан кечкенә генә күлләрдә 2 кешенең гомере өзелде. Әлеге очраклар аларны Аксубай һәм Леногорскларда теркәлде, районнарда теркәлде. Һәм фаразлау буенча әлеге кешеләр менә суга керү алдыннан алар алкоголь эчемлекләр белән эчкәннәр. Һәм менә сорауга якынрак килгәндә, кемне аңлатырга тиеш әлеге әңгәмәләрне уздырырга тиеш. Беренче чиратта менә авыл җирлегенең башлыгы бөтен авылдашларын җыеп, әлеге әңгәмәләрне, әлеге кагыйдәләрне аңлатырга тиеш, тагын бер тапкыр сөйләшергә кирәк. Су янында булганда нинди кагыйдәләрне исә тотарга кирәк икәнлеген. Гомумән республика буенча алганда 30 майдан алып инде мобиль патрульный группалар эшли. Әлеге группаларның төп максаты булып, әлеге әңгәмәләрне уздыру кешеләр белән, әгәр дә алар су янында кешеләрне очратса, аларга тагын бер тапкыр кагыйдәләрне искә төшерәләр, ничек үзеңне тотарга су янында. Һәм икенче аларның төп максаты кагыйдәләрне бозучыларны кисәтү. Бу кагыйдәләрне бездә искә төшерсәк иде. Гомумән, сулыклар янында чыкканда гел төп кагыйдәләрне истә тотарга кирәк. Иң беренче төп кагыйдә ул махсус оештырылмаган, коенуны тыя торган мәгълүмати ансаклар янында коенырга ярамый. Әгәр дә инде кеше коенса, штраф ягъни 1000 ярымга кадәр. Ул бит әлеге ансаклар бит болай гына куелмый, алар менә куркыныч яный торган җирләрдә генә куелалар. Шуңа күрә андый җирләрдә коенырга ярамый. Икенче төп кагыйдә ул менә су янында ял иткәндә алкоголь эчемлекләр белән мавырга ярамый. Һәм бүгенге көндә тагын бер кагыйдә барлыкка килде инде, ул иң актуаль кагыйдә бүгенге көндә. Сулыклар янында күпләп ял итүләрне вакытлыча тыеп торырга кирәк. Һәм әлеге менә кагыйдәләрне МВД хезмәткәрләре һәм шулай
Авыл җирлеге үзәдәре хезмәткәрләре тикшерәләр. Регина, бик зур рәхмәт сезгә. Төгәл җавапларыгыз өчен рәхмәт. Җәй күңелле һәм бәхетле мизгелләр белән бер рәттән аяныч вакыйгаларга да китерергә мөмкин. Шуңа күрә куркынычсызлык кагыйдәләре турында бер үк оныта күрмәгез. Сакланганны саклармын дигән мәкаләдә искә төшереп бик урынлы булыр. Үзеңне комлыкларда тоту кагыйдәләре белән таныштык. Хәзер урманда йөрү кагыйдәләрен искә төшерик. Кояшның кайсы яктан чыкканмы, баткан ягыннанмы авылыңны белсәң, кайсы як икән, шул яктан табарга була. Ижаудан Илфат Уразманов аучылар нәселеннән, урманда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен мәктәп яшеннән үк белә. Тик кай чагында тәҗрибәле аучылар да уяулыкларын югалталар. Бер елны көз көне охота вакытында үзебезнең авыл урманында мин 1-2-3 сәгатькә адаштым. Караңгы вакытта төнлә үзем белән минем мылтыкны бар. Илфатның үзе белән кәрәзле телефоны да, фонари да булмый, рациясе дә сүнә. Урманнан чыгу юлын табарга бары тик белеме, кыюлыгы ярдәм итә. Урманнан чыга торган юлны эзләргә бик кыен булды. Караңгы вакытта агачлар кырмыска каяларыннан аннан карарга уже ул вакытта возможность юк дигәндәй. Мин самолетлар тавышларыннан, безнең авыл эшләреннән самолетлар өчә самолет тавышларыннан чыга торган юлны таптым. Адашканыңны аңлагач, иң беренче чиратта курыкмаска, үз-үзеңне кулга алырга киңәш итә Илфат Уразманов. Әлбәттә, башка кагыйдәләрне дә белергә кирәк. Перед тем, как выйти на природу, необходимо изучить. Табигатька чыгар алдыннан иң гади кагыйдәләрне булса да өйрәнергә кирәк. Иң беренче барган урыныңның географиясын яхшылап өйрәнергә. Анда нинди сулыклар бар, шуларга игътибар итегез. Шулай ук һава торышының алдагы 3-4 көнгә нинди булачагын да карагыз. Шулай ук үзегез белән кәрәзле телефон, бер кап шырпы, су, бераз ашамлык алу да мөһим. Мондый гади кагыйдәләр урманнан исән-имин кайтырга ярдәм итәчәк. Тапшыруда Ижау урманнарында, Берлинның паркларында күрдек. Хәзер Чистайның ял итү бакчаларын күзәтик. Җәмәгать урыннары бушап калган вакытта Чистайның ял итү бакчалары ни хәлдә икән? Гадәттә, июньнең 1-нче атнасында район авыл җирлекләрендә сабан туйлар гөрләйде. Күпләр сабан туй иртәләрен искә төшерә, туган тумачалар белән җыелышып, бәйрәмгә баруларын, көрәш күзәтүләрен, күптәннән күрмәгән дусларын, танышларын очратуларын. Июньнең 1-нче атнасында сабан туйлар булмаса да, без узган ел хатирәләрен яңартырга булдык. Узган күк булсын. Кабат Кама тамагының иске Казиле авылына барып кайтыйк. Кирүгімдә пішіп шыққан екен, Субханалла, езлері келген, бигрәк матур болған сабан той хөрмәтенәдер инде. Бәйрәм җиткәч, минем йөрәкләрем әллә нигә җилпер-җилпер килеп китә. Бала чакка кайтып киләм, мәрхүмә әнием ел сайын бөтенебезгә, без 6 бала, абый 5 кыз, бөтенебезгә матур-матур күлмәкләр тегә иде. Өр-яңа тукымадан.
bir yılını indi bizegen iyim şu ayttırıp üstülegen bilen, bu yılda şu üstülegen bilen bizerge Tatar halkının urf adetlerin, şu Saban toyunun milli bizege at bizevlerin unutması için indi, kursak halkka kursetiriz şu at bizerge bulduk indi. Mine hazır bu avulga kildim. Allah'ın rahmeti bu avulda da saban toyları bir köngüllü uza. Indi 4 yılga yakın yaşayız. Hem mine özüm bilen eğlenip kilgen diyersin bu milli bayramını. Nese kadar mine şunda katnaşıp ilge yaratam. Igızıgısı üzerine torta, milli bayram üzerine torta. Onu turguzu, zor işlerinin birisi. Mine ulumda yanıp kiyip yürü. Şuna ellenige bu meşakkat bir köngüllü hem zavuklu. Mektepte okuğanda yana yıllara bizeydik. Her klas birer at bizep, yana yılda oğullara eğleneyik şu ayttırıp. Konkurska indi, garmunlar oynap. Bular indi bütünüsü devenin sandığından alıngan, alar saklangan, tuzmaganlar varsa da evet, saklanganlar. Talantasını indi dost yigitten alıp durduk indi, spesiyal saban toyu için indi. Bizimizin de tilek var şundi işlerge indi saban toylar için. Her gailede bulurga tiyişli ulenler isimligi. Ramashka, metruşka, tırnak gül, qorlıgan yofrağı. Bu isimlikni kilesi videozmada devam ederbiz. Jey başlandı, demek faydalı ulenler turunda uylana başlarga gerek. Çünkü onun qaysısındır jey başında, ikincisinin ortasında, qay birevlerin gumumen jey ahırındagına jeyirga gerek. Şulay bir qat hazırlangansan, özünde var mı bu ulenler? Әлегә юк. Jey başlandığına bit. Жәйге ялларығызны көңіллі генә түгел, файдалы да итеп үткәрә белегез. Табиғатка җиләк-җимеш җырга чыккансыз икән, дару үләннәре турында да онытмагыз. Әмма әлеге эшнең дә үз кагыйдәләре бар. Дару үләннәре табиғатның искиткеч байлыгы. Шәһәрдән читтә урнашкан урман болыннарда рәхәтләнеп яшел даруханадан файдаланырга мөмкин. Үләннәрнең файдасы Петрауда бетә дигән фикер белән белгечләр килешми. Һәр сезонның үз үсемлеге бар диялар. Bizim praktikada aprel ayından oktyabr ayına kadar bara. Qaysı bilenler Mari ormanında ol даже qor düşkəşdə yıldıra mümkün. Andülenler var. Дару үләннәре буенча белгеч Фирая Захарова адым сайын файдалы үсемлек үсәде. Әмма аларның үзәкләрен белмичә куллану зыян да салырга мөмкин. Qazülerin sporiş namda jide üse sporiş ana şey şekleşirge yaramay. Anarısın qışıqanı şey şekleşirge yaramay. Anarısın divisil diye ulanışırge yaramay. Şıpovlik arna dige giljimişan işirge yaramay. Amına yesimler bu tol qayrısın. Bu tolağaşı tol qayrısın anı salsağız balans için. Ulanlarını sirqatda ulanı işirge yaramay. Jey айларында күпләребез ромашка, сары мәтрүшкә, мең яфрак кебек чәчәкләрне җыеп калырга ашыга. Ә менә һиндыба үләне, тукранбаш һәм әрекмән нигәдер читтә кала. Ә бит аларның файдасы әйтеп бетергесез. Допустим, bu үләне карап торам, һиндыба үләне, цикорий. Хәзер бик популяр цикорий үләне бар. Аның эшләр кофе шикелле. О менә хәзер табигатьтә бик бай чыккан чәчәк ата. Менә чәчәкләре шушындый була. Чәчәкләре шушындый була. Менә ромашка шикелле, ромашка. Аларны şey шикелле чиргәре, ул нервный система бик яхшы бара. Кискене, тавырларын җыярга бик яхшы, яз көне кискене. Алар бауырларга, биерләргә, аннары соң үпкәләргә авыртны канны бик яхшы чистәртә. Шушуләннән
бик яхшы дарулар эшләр хәзер против склерозный. Ну, бу бик яхшы медоноз. Менә без бу үләнне җикерүдән башлап, сборлардан при онкологии, конча онкологии везде применяем. Ну, әрекмәнең вакытын уздырырга ярамый. Хәзер әрекмән чәчәк ата, аның теге колючкалары бик файдалы, бик сыйфатлы, аларны җыеп куегыз. Примерно теге бер туп шикелле, как футбольный туп шикелле җыеп куегыз да, тегеләр ул кибә, үзеннән-үзе кибә. И аны можно кыш көне, кыш көне, аннан соң яз көне чәйгә салып ишергә дә ярый. Ул бик файдалы әйбер. Кемнең менә кисталары бар, кемнең шешләре бар, кемнең каны бик, кемнең гемоглобины бик түбән. Дару үләннәрен шәп кипкәч иртәнге 10-га кадәр яисә кичке 5-тән соң җыярга мөмкин. Һәм туры кояш нурлары төшмәгән күләгәле җиләс урында киптерергә кирәк. Фирая ханымның күзәтүе буенча соңгы елларда дару үләннәре белән кызыксыну арткан. Бу бер яктан яхшы булса, икенче яктан исә табигатькә зур гына зыян сала икән. Кипрены какой рекламу сделали? Хәзер бит кайсың? На рынке бөтен җирдә кипрей. Шунда менә жәл. Кипрены анда базарда биргәнчә җилгә ярамый. Аны нужно вот так вот сдирать листья, и цветы нужно сдирать. А алар прям вот лочтып, шуны как бы сындырып алалар. Алар җиргә ярамый. Аны хәзер бетерәләр ул нене плантацияны. Менә бу реклама тоже бик әйбәт түгел. Җыеп киптергән табигать бойлыгыннан берәүләр төнәтмә ясап авыруларын дәваласа, икенчеләре исә чәч һәм тән тиресе өчен файдалана. Әмма нинди генә максатны күз уңаена тотсак та, үләннәрне табигатькә зыян килмәсә китеп җыйсак иде. Күрше белән борыннан булмады һич татулык. Көн сайын бер усаллык, көн сайын бер катылык. Мин кибәргә керелсәм, ул чыгарып көлтүгә. Мин коймага кар исәм, ул таратып бетерә. Муса Җәлилнең күршеләр шигырен юкка гына искә төшермәдек. Мондый хәлгә барып җитмәс өчен гади генә кагыйдәләрне бозырга тырышмагыз. Сез күршеләрегез белән нинди мөнәсәбәттә? Социологлар шундый сораштыру үткәргән. Илдә яшәүчеләрнең 19% гомумән күршеләрен белми икән. 17% миңа беркем дә кирәк түгел дип җавап биргән. Ә 11% күршеләрен туганнан да якынрак дип саный. Соңгылар рәтнәләгү өчен безнең киңәшләргә колак салуда җитә. Бүген без күршеләр этикеты турында сөйләшербез. Яңа фатирга күченгәч, ут күршегез белән танышып алсагыз яхшы булыр. Бу алдагы мөнәсәбәтләргә әйбәт нигез. Һәм әлбәттә очрашканда исәнләшергә онытмагыз. Күршегез белән якыннан таныш булу-булмавыгыз мөһим түгел. Баксан, күршеләр арасында низа күбрәк тавыш аркасында килеп чыга икән. Күршеләр төнлә белән йокламаучыларны, балалар чыршы килгәнне, ремонт ясаучыларны һәм акыртып телевизор караучыларны яратмый икән. Квартирада ремонт ясарга, шау-шулы бәйрәмнәр уздырырга җыенсагыз, күршегезне кисәтеп куегыз. Бәлки ул бу вакытны квартирасында булмауны кулайрак күрер. Күршеләрнең яхшы мөнәсәбәттә булсагыз, кунакка йөришү дә гадәти хәл. Монда инде кунак этикеты турында онытмыйбыз.
Нәкъ менә алар күршеләрегез белән мөнәсәбәтне билгеләячәк. Күршеләрегезне хөрмәт итегез, дус тату яшәгез. Үргәрсен әгәрлидер баласын уятырга, әлдә ярый күршеләр бар күңлемне юаттырга. Сезгә вәгъдә иткән сорауларга җавап эзләүне дәвам итәбез. Тапшыруның 2нче өлешен карыйсыз. 2020 елның үзенчәлекле җәе ничек узар? Бөтенебездә шул сорау борчый. Армияга киттем, үкенмим, 3 ел хезмәт иттем, авиатормен. Һәм кая барсам да гомерем буе сәнгать кешеләренә тел тидермәсеннәр дип тырыштым. Халык артисты Мингол Галиев тормышында булган якты истәлекләре белән уртаклашыр. Охота вакытында үзебезнең авыл урманында мин 1-2-3 сәгатькә адаштым. Бу очракта нишләргә, безнең киңәшләргә колак салыгыз. Туганнан бирле шул шәһәрдә үстем мин. 10 яшьтән әтибелә комбайнда эшләдем. Һәм шушы кырларда замины. Тормышларын үзгәртергә ният кылган Хайруллиннар гаиләсе үз хуҗалыклары белән таныштырыр. Үз авылларын үстергә теләүчеләргә чираттагы видеоязманы карарга тәкъдим итәбез. 24 ел Казанда яшәп, туган ягының табигатен сагынучы Мәлик Хайруллин көннәрнең берсендә туган авылына күчеп кайтырга ният кыла. Шәһәрдән кайткан гаилә бүген фермерлар буларак уңыш казана. Нигезне сакла. Әтисе әйткән бу сүзләргә ул тугры булып кала. Хәзер үзендә дә улын авылга кайтару теләге зур. Балыклы Шүкәй авылыннан Мәлик һәм Илмира Хайруллиннар белән мал туарлары янында кырда очраштык без. Монда гаилә турында җир кешеләре диләр. Гаилә башлыгы Мәлик абый 24 ел Казанда торган җиреннән туган авылына кайтып яңа тормыш башлап җибәрә. Туганнан бирле шул шәһәрдә үстем мин. 10 яшьтән әтибелә комбайнда эшләдем. Һәм шушы кырларда замины. Шуның белән кайттым авылга. Кечкенәдән әтисе Хәмит ага улы Мәликне нигезне сакла дип үстерә. Фермерлык бер туган Хайруллиннарның уртак хыялы була. Авылга кайтып төпләнгән Мәлик эшне бер нәрсәсез башлап җибәрә. Әмма никәше Марат кына янда түгел. 1994 елда фаҗигале төстә һәлак була. Бер нәрсәсез башлап җибәрдем дисәм дә була. Грант бирделәр хөкүмәткә, рәхмәт ансына. Грантка кереп, грант алып, коровник салдым, халыктан сыерлар алдым. Шулай итеп, тырышып маташабыз. 50 баш бөтенесе бузаулар белән. 23 баш сыер, савым сыер. 6 тонна бар. 300 менә монда. Сөтне алай минем санап караганым юк. Менә бүгенге көндә 20 сыердан 300 литр зава итәбез. Бүген Мәлик абыйның төп терәге һәм ярдәмчесе хатыны Илмира. Шәһәрдә туып үскән кыз авыл тормышын үз итә. Хәзер инде безнең рабочийлар бар. Беренче мәлдә рабочийлар юк иде. Иртән торып сыер сава идек, аннары мәктәпкә китә идем. Мәктәптән кайта идек тә, тагын сыер сава идек. Шулай итеп эшләдек, 2 ел шулай эшләдек. Хәзер Аллага шөкер рабочийлар бар инде. Хайруллиннар һәр чак үз хезмәтләрен җиңеләйтү юлларын эзлиләр. Көтүне электр көтүчесе көтә, сыерларны кырда савалар, сөтне шәхси эшмәкәрләр алып китә. Продукцияны урнаштыруда кыенлыклар тумый ди Мәлик абый. 18 пайчының 114 гектар җирендә көтүен дә көтә, игенен дә игә Хайруллиннар. Булай әле алга китиш юк дип әйтергә була. Техникалар җыйдым инде бөтен нәрсәгә үземнең техникаларым бар, искеләре. Иске булса да кешегә җалыммыйм аларны. Аллага шөкер, үзем ремонтлыйм, үзем карыйм. Хезмәт сөйшән Хайруллиннарның йорты үзе бер гөл бакча. Хуҗабикә Илмира ханым гөлләрне үз балаларыда якын күрә. Мәктәптә рус теле һәм әдәбият укытучысы да булып эшли ул. Кушлаганна берле бөтен эшне бергә эшлибез. Мин аның янында, ул минем янымда. Тату. Мәлик кушлаганда әйтте, безнең өйдә чебен дә эшләргә тиеш түгел диде. Эшмәй. Аллага шөкер, тыныч. Тыныч безнең. Әтисе Хәмит ага әйтеп калдырган әманәткә Мәлик абый тугры калган. Туган авылында ныклы нигез корган. Бүген ул шул ук сүзләрне улы Алмазга да әйтә. Ничек тә шушы кырларга, туган җиргә тартасы иде улымны ди Мәлик абый. Чөнки үз җиреңдә, үз хезмәтеңдә матур гомер итү үзе бәхет. 170 мең әбүнәчесе, ягъни подписчигі булган җырчы Ләйсән Гыймаева соңгы арада социаль шелтәрләрдә Булат Бәйрәмов белән берлектә бакча эшләренә кагылган бик күп кызыклы видеолар чыгара. Без Булат Бәйрәмов әйтмешли тәҗрибәле бакчачының уңышларын үз күзләребез белән күрәсебез килде.
Хезмәттәшләребезнең вазифасын бу юлы шоумен Булат үз өстенә алды. Махсус манзара өчен төшерелгән видеоны сезгә дә тәкъдим итәбез. Хәерле көннәр, Лейсан Гыймаева. Мин Бакчачы ТВ телеканалыннан Кишербай Кәбестәевич интервью алырга килдем сездән. Ничек уйлыйсыз, быелны уңыш яхшы булырмы, бакча уңышы турында сүз бара инде. Һәм нәрсәләр утырттыгыз үзегезнең бакчагызга, сөйләгез әле. Хәерле көн барлык бакчачыларга. Минем уйлавымча инде бакчаның уңышы иң беренче һава торышыннан тора. Һәм инде икенчедән бик тырышып кына анда үзеңдә эшләргә кирәк. Вакытында чүбен утасаң, вакытында суын сипсәң, барысы да яхшы булыр дигән өметтә калам. Инде нәрсәләр утырттың дигән сорауга, нәрсә генә утыртмадык, без дә инде укроптан алып, бәрәңгегә хәтле бөтенсендә утырттык. Менә күрәсең инде кичәге яңгырдан соң әле бакчаны чүп баскан. Бераз гына утап җибәрергә кирәк. Монда инде кишере дә бар, зелени дә бар. Шулай ук менә күрәсез минем җиләкләрем чәчәк отып утыралар. Һәм шулай ук теплицада кыяр утырттык. Һәм инде теплица артында помидор белән бәрәңгем үсеп килә. Кыяр теплицадан башка үсмиме? Менә башка елларга караганда быел инде яхшырак булыр дип уйлыйм. Кыяр уңышы чөнки инде без аны шушылай ачык бакчага утырта торган идек. Уңышы бик күп булмый торган иде. Быел инде менә шундый кичкенә генә теплица ясап куйдык. Помидор грунтта үсәме соң? Менә беренче тапкыр быел ачык грунтка помидорда утырттык. Уңышын шулай ук белмим ничек булыр. Инде бик яхшы булыр дигән дип өметләнәм. Карлыганнар ничек быелны? Менә монда күргәнегезчә инде карлыганнар, инде аларның җимешләре булып килә. Быел инде ирем бик яхшы карады бакчаны, вакытында агулады, вакытында сулар сиптек. Һәм инде карлыган уңышы да Алла бирсә чиләк карлыган җыярмын дигән өметтәмен. Яхшы, бик зур рәхмәт сезгә. Өметләрегез аклансын дип ышанып калабыз, теләп калабыз. Рәхмәт. Саулашабыз сезнең белән. Сәнгать дөньясында плагиат, ягъни кабатлаулар еш очрап тора. Кемдер фильм сценарий идеясын урлый, икенчеләр танылып киткән музыканы кабатларга тырыша. Ижад җимешенә күз атмыйча аны халыкка җиткерү усулын кабатлау күпкә яхшырак. Ул вакытта сезгә сораулар тумаячак. Мисал өчен Берлиндә эшләүче симфоник оркестрдан үрнәк ала алабыз. Тамашачылар концерт залына килә алмаса, музыкантлар үзләре алар янына бара. Немец симфоник оркестры музыкантлары шулай хәл иткән. Уен кораллары ас куйма, ягъни пюпитрларын алып, алар һава шарына утырада Берлин шәһәр өстендә музыкаль сәяхәт ясый. Таҗлы вирус аркасында мәдәният үзәкләре ябык булганга күрә, музыкантлар әнә шулай шәһәр халкына матур әсәрләрен яңгырата. Музыка ул кешегә ирешмәслек зиннәт түгел, аңардан һәркем ләззәт алырга хаклы. Без шуны расларга теләдек. Берлинда чикләүләрнең бераз йомшартылуына карамастан, зур концерт заллары һәм халык күп җыела торган урыннар әле барыбер ябык. Испаниядагы Гильена шәһәренең Мундо парк табигать тыюлыгында ак арыслан баласы туган. Зоопарк хуҗасы Хуан Луис Мальпартиды кулына тоткан бу сирәк ерткыч тоткынлыкта туган беренче хайван икән. Биредә яшәүче башка ерткычларны да күрергә мөмкин. Мәсәлән, сабыйның әтисе Канны һәм 4 ел элек Таиландтан китерелгән башка ак арысланнарны. Минем ак арысланнар триосы бар. Бер ата һәм 2 ана арыслан. 2 ана арыслан да бәбиләргә җыена иде. Бу хайваннар гадәттә 2 бала китерә, ләкин бу юлы бер генә сабый туды һәм ул бик зур булып дөньяга килде. Туганда ук күзләре ачылган иде һәм шундук йөреп китеп безне шаккатырды. Паркның җитәкчелеге әйтүенчә, ана арысланда бала кайгысы бөтенләй юк. Зоопарк хезмәткәрләрендә бу вакыйга борчуга салган. Мундо парк яңадан 12 июньдә ачылыр дип көтелә. Җәйге каникулларда балалар лагерьләрдә ял итә алырмы? Бу сорау белән Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Дамир Фәттаховка мөрәҗәгать иттек. Исәнмесез? Хәерле иртә, исәнмесез. Дамир Илдусулы, быел ничә бала җәйге лагерьләрдә ял итә алыр дип көтелә? Республикада ничә лагерь эшли? Быел 183 меңнән артык бала җәйге лагерьдә ял итәчәк. Барыбыз да белгәнчә, бу сан билгеле булган сәбәпләр аркасында үзгәрергә мөмкин. Шуны да әйтеп үтәсем килә, 55 меңнән артык путевкалар тулысынча бюджет акчасы хисабына булачак. Планлаштырылган лагерьлар саны 1800-дән артык.
Бу санга инде шәһәр читендәге лагерьлар, палатка тибындагы лагерьлар, мәсәлән, мәктәп яны лагерьлар һәм башкалар кергән. Пандемия лагерьлар эшчәнлегенә нинди үзгәрешләр кертте? Әйе, быел бераз үзгәрешләр булачак. Беренче чиратта лагерь территориясенә чит кешеләр кертелмәй. Бу әти-әниләргә дә кагыла, балаларга да территориядан чыгу тыела. Медицина хезмәткәрләре даими рәвештә балаларны тикшереп торачак. Һәм әлегә Татарстан лагерьларында бары тик безнең регион балалары гына ял итә ала. Кайчаннан балаларны лагерьларга кабул итә башлыйлар һәм бу эш ничек башкарыла? Өстәмә анализлар бирү каралганмы? Соңгы арада бу иң еш бирелә торган сорауларның берсе. Җәйге лагерьлар 1 июльдән эшли башлар дип көтелә. Хәзерге вакытта алар әзерлек эшләре алып баралар. Балалар һәр ел уза торган анализлар белән киләләр. Шулай ук гаиләдә берәүдә вирус, коронавирус белән чирләмәде дигән справка алалар. Безнең Татарстан балаларын чит төбәкләргә җибәрү каралганмы? Кызганычка каршы, әлегә балаларны чит регионнарга җибәрү тыела. Әйтеп узганымча, барысы да эпидем хәлгә бәйле. Якын арада безнең эшчәнлек тә элекке хәленә кайттыр дип өметләнәбез. Амин, шулай була күрсен. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Эшегездә уңышлар сезгә. Әйе, быел лагерьларда инде балаларны территориядан тыш чыгармаячаклар, әмма һәрбер бала белергә тиешле мәгълүматларга нәрсә керә, урманда үзеңне ничек тоту һәм урманда югалып калсаң нишләргә. Шул хакта видеозма карап китик. Кояшның кайсы яктан чыкканмы, баткан ягыннанмы авылыңны белсәң, кайсы як икән, шул яктан табарга була. Ижаудан Илфат Уразманов аучылар нәселеннән, урманда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен мәктәп яшеннән үк белә. Тик кай чагында тәҗрибәле аучылар да уяулыкларын югалталар. Бер елны көз көне охота вакытында үзебезнең авыл урманында мин 1-2-3 сәгатькә адаштым. Караңгы вакытта төнлә үзем белән минем мылтыкны бар. Илфатның үзе белән кәрәзле телефоны да, фонари да булмый, рациясе дә сүнә. Урманнан чыгу юлын табарга бары тик белеме, кыюлыгы ярдәм итә. Урманнан чыга торган юлны эзләргә бик кыен булды. Караңгы вакытта агачлар кырмызы каяларыннан аннан карарга уже ул вакытта возможность юк дигәндәй. Мин самолетлар тавышларыннан, безнең авыл эшләреннән самолетлар өчә самолет тавышларыннан чыга торган юлны таптым. Адашканыңны аңлагач, иң беренче чиратта курыкмаска, үз-үзеңне кулга алырга киңәш итә Илфат Уразманов. Әлбәттә, башка кагыйдәләрне дә белергә кирәк. Перед тем, как выйти на природу, необходимо изучить. Табигатька чыгар алдыннан иң гади кагыйдәләрне булса да өйрәнергә кирәк. Иң беренче барган урыныңның географиясын яхшылап өйрәнергә. Анда нинди сулыклар бар, шуларга игътибар итегез. Шулай ук һава торышының алдагы 3-4 көнгә нинди булачагын да карагыз. Шулай ук үзегез белән кәрәзле телефон, бер кап шырпы, су, бераз ашамлык алу да мөһим. Мондый гади кагыйдәләр урманнан исән-имин кайтырга ярдәм итәчәк. Җырлау эш менә инде ул. Аның сәхнә юлы шул сүзләрдән башланып киткән. Тормышында булган иң мөһим вакыйгаларны Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев хәтерендә яңарта. Тапшыру башында караган видеоязманың дәвамын тәкъдим итәбез. Подготовительный килгәндә 59 елда Илхам Шакир 5-нче курста иде. Бер истәлекле бер вакыйга дип әйтәм мин, чөнки мин класста укучыны көтеп торганда вдруг бер егет керде инде. Ишек ачык тора, керде. Кызык бит кемдер. Теге күрмәгән малай килгән дигән. Кызыксынып, син дип әйтәм, җырлап кара дип. Җырлата. Син дә моңлы икәнсең дип әйтеп куйды шунда.
Мен жырлайм инде, тырышам инде, Фахри абида тырыша, бекіне инде, теге резонаторын шалатулар білен шал, чөнки алар Мәскәүдә оқыған бит инде. Мәскәүдә оқыған, ул вакыттагы Зөләйха апалар, Усман абилар, шул вакытта оқыған, Мәскәүдә оқып кайткан кешеләр бит инде. Шушылар резонер итеп теге тавышын шалатулар белән. И язга елның икенче артыйлыгында китте Фахри абый. Икенче кеше килде, Михаил Кольцов деген знаменитый тавышлы чуваш абзый килде. Ул өйрәтә башлады инде вообще, треба бит төз бас, дыхание держи, дыхание, рот открывай, кончик языка на корень нижних зубов, что она лежала лодочкой и утрами зевни, фасоль, утр. Шулай дейм бит инде. Мин бит нәрсәгә белмим, нәрсәгә шулай эшлим бит инде. Хәзер ел үтеп бара, үтеп бетте. Икенче подготовительный күчтәрделәр инде, икән килдем. Ни алар шаҗырлый алмыйм, ни үзем шаҗырлый алмыйм. Хәзер авылга кайтсам хурлык. Теге ул вакытта артистларга карау хәзергә кебек түгел бит ул. Ул вакытта артист юк кеше инде ул белгән. Юлдан чыгасы, нет, артист инде ул. Мыскылап караган кебек. Ә хәзер алай түгел. О, дип карыйлар. Нишләргә белмим инде. Шуннан соң булды мен әйтәм. Заявление яздым, хочу выполнить долг перед Родиной, дидем да, заявление илтеп бердим военкоматка. Военкоматтан таптым военкоматны. Хәзер тәртәләр инде бер тәрзә карыйм, анда бер капитан утыра, заявление бердим, ана да ул окыза булай дип кара. Мондай заявление күрмәндер инде ул. Үзем армияга китәм дигән. Шуннан миңа жүләргә караган карды. Молодец, всегда так делай. И вот этих тоже найди. Дип, пишалты, килмиш кирген кешеләргә, менә шуларны бар, буларны топта, повесткаларны тапшыраларга дип миңа бир. Казанның кай җирләрендә булмадым, бөтен Казан өйрәнеп биткән җирдем. И вот шулай армияга киттем. Үкенмим, 3 ел хезмәт иттем, авиатормен. Һәм кая барсам да гомерем буе сәнгать кешеләренә тел тидермәсеннәр дип тырыштым. Һәм отличник булдым. Тырыштым, шушында беләсеңме? Әле авиамеханиклыкка безнең еракта Красноярск, Ачинский деген зур кечерәк кенә шәһәрдә, шушында военный частьта укып бетердем. Отличнога бетердем, Аллаһка шөкер. Аннан соң инде, аннан җибәрделәр частьләргә, и мин армияда Энгель шәһәрендә, Саратовта янда Энгель шәһәре бар. Ул вакытта күпер салып бетмәгән иде әле. Шунда хезмәт итеп бетердем. Шунда оқыдым, хезмәт иттем һәм партийный школага керттеләр. Партийный школада отлично партия школы бетердем. Менә кандидатлык алдылар. Монда армиядан кандидатлык алып, кандидат булып кайттым. И шуннан балалар белән эшләдем әле мин анда мәктәпкә җибәрделәр. Теге ни булгач инде син нәрсә эшеңне күрсәт дип, пионер помвожатый, пионер вожатый кебек формасында давай эшлә дип җибәрделәр шунда. И шунда рус балалар белән танышып, дуслашып беттем. Һәм мин кайттым, минем хакым бар укырга. Нәкъ шушылай. Һаман шушылай. 1 ел үтте, 2 ел үтте, һаман кычкырам. Һаман шулай, давай. Тагы 3нче курс җитте. 3нче курс җитте. Дәр шушында кинәт күземнән яшь атылып чыгып, 1-3 минут тынлык да шулай инде, ничек булсын дип алай бала. Ну давай, мин бастым. Нинди анда вокал. Нинди анда тавышы каравыл чыгара безгә. Дип чыгарып җибәргәнем сикереп торды. Вот это же надо, сколько можно, ди. Шулай дигәч, санап чыгардым. Бер подготовительный, 3 ел армия, тагын бер подготовительный, тагын 8 ел дигәндә вот это надо дигән тавыш чыкты. Тапшыруда Ижа урманнарында, Берлинның паркларында күрдік, хәзер Чистайның ял итү бакчаларын күзәтик. Җәмәгать урыннары бушап калган вакытта Чистайның ял итү бакчалары ни хәлдә икән?
Тапшырудан шығып, моңсуланырға бір сәбәп тә юк диясе генә кала. Амин. Безне күңелле, эшкә һәм ялга бай җәй көтә дип ышанасы килә. Алла бирса. Һәр туган таңга шатланып яшәсәң, җәйдә, кышырда, яңгырлы көзүдә матур хатирәләр калдыра. Барысы да безнең кулда. 2 сәгать дәвамында сезнең белән манзара тапшыруның иҗат төркеме алып баручылары Луиза Кирова, Алмаз Гараев иде. Киләсе очрашуларга кадәр җәй чыгарылышында күрешкәнчегә кадәр сау булыгыз, хөрмәтлеләребез. Исән мин йөрегез. Аеруча күңелле булды бүгенге тапшыру. Рәхмәт сиңа. Мөхәррир